Dünya Künçigüş mikrorayonunda alıp barılışı külemli yol tezilişi. Şəhərimizin Künçigüş mikrorayonuna da küçtü. Bizning Çürü Türkmen Nurlat Avtomobil Yolları İdarəsi işçilərin Gani foramında işrattı. Biride Nuat Cəmqəyyəti uzunluğu 300, kengligi 4 metr yarım bulğan asfalt yol sala. Tizden telestudiya uramıda yanga tesmir olacak. Biride yasalaşak yol uzunluğu 350 metr. На данный момент выполнены работы по ремонту дорожного покрытия. Бүгінгі күнде Куйбышев, Гыймаддинов, Солнечный, Кырмыш урамдарында асфальт yol төшелді. Хәзер телестудия һәм Ганиев урамдарында эш бара. Моннан тыш икенче программа нигезендә без кымлы ташлы катнашма белән авыл трак пунктларына юллар төшибез. Кәкретау, Шишмә, Илюткино, Мамык, Каравылтау авылларында шундый юл ясалды инде. Cəmqəyyət işçiləri Kırmış mikrorayonundагы Kırmış uramına da yol salgan. Yıllar boyu yolsuzluktan intikkan, yazın kezin pişirakka batıp yirgen Kırmışlılar yanga yollu bulularına seyinse de tuluzunca qanağayt bolup bite olmuylar əlige. Yol bilen beyli qay bir jetirsizliklerini bitirүүnü tiley olar. Hazırki devirde mına yasagan asfaltını görəsiz, üzegez çıkkan deyde ili baskış koyarga gerek asfaltka miner için. Ili eskalator yasap, eskalator bilen minmesen balaşaga Belki kişilerge, kart kişilerge minerge vapşı yolun irati yok. Yolçular mına finanslauның şul külemdegine qoralğanı bilen anlattı. Когда планировали объем работ в том году, Uzgan yılını iş külemin planlaştırganda yolga menü tüşü urunları için akça qaralmagan idi. Su ağatırgan tırbağa kelgende biz obyektni proyektlау vaqtında onda tırbaq qoyulgan idi indi. Şuna da onu alıştırу proyektda qaralmadı. Biz bu işlerini öz isebebizden başqardık. переустройство не было запланировано. Урамда яшәүчеләр тақыры юллы булсалар да, хәзер биредә кишләрен күпләп уйнаучы балалар куркынычсызлыгы өчен борчылалар. Вечером начинают гонять здесь. Молодежь гоняет, километров 100 проносится. Киш белән монда яшьләр сәгатенә 100 км тизлек белән йөри. Тизлекне чикләүче юл билгеләре дә, ясалма күтәртмәләр дә юк. Әгәр дә бала юлга чабып чыкса, машинаны туктатып өлгереп тә булмаячак. Моннан тыш ашыгыч ярдәм, янгын сөндерү машиналарының урамга кирип чыгып йөри алулары да бер халыкны. Зур машиналар өчен урамга башка җирдән кирү юлы каралган анысы. Әмма асфальтка менү төшү урыннары яхшылап тигезләнмәгән сәбәпле авырик машиналары асфальт юлны вата башлаган инде. Менә монда газ трубасы, газ үтә торган идең 2 метрда 50 сантиметр, ул булырга тиеш 4 метрда 50 сантиметр. Монда янгыннар да булды. İler yandı, tegi yanıktan kirelmiler, bundan ütelmi maşina. Bunda hazır tuna var biz. Ul alayda kalmayındı, bulsa 2 metrede kalmıyor. Sporuylar kilerler, sporuylar bunda kuyalar, ulanda teginde bargınça kitip tırmay bitinde oru kişi. Bütün sular bizge kile. Alar barda yol boyla bagalar. Bunda sıyışa almıyor, buna bu trubaga. Әлеге сорауларга ачыклык кертүү максатыннан biz район башкарма комитетына мөрәҗәгать иттек. Ближайшие полицейские, они не предусмотрены. Проект буенча ясалма күтәртмәләр каралмаган. Шулай да без юл хәрәкәте иминлеге дәүләт инспекциясе бүлегенә мөрәҗәгать иттек. Хәзер алардан җавап көтәбез. Газ трубасына килгәндә ул 89 елда бөтен таләпләргә туры китерелеп ясалган. Хәзер аны үзгәртсәң, газ басымы түбәнәеп, яшәүчеләргә газ җитмәскә мөмкин. Су ага торган труба шулай ук проект буенча каралмаган. Шулай да көзге кышкы сезонга әзерләнгәндә идарәче компания аны чистартачак. Юллар. Ел сайын җәйге сезонда шәһәребез юллары яңара. Дистә еллар асфальт юл күрмәгән урамнарга юллар салына. Йорт алды территорияләрне асфальт түшәлә. Юллы булу шатлыгын тулысынча тояр өчен җаваплы службалар аларның гозерләрен игътибарсыз калдырмас дип ышана Кырмышлылар.